Хәерле көн, балалар. Бүген без сезнең белән логик биремнәр эшләрбез. Логик биремнәр безне фикер йөртергә һәм уйларга өйрәтә. Әйдәгез, шөгылебезне башлап җибәрик. Алсу белән Гүзәлнең 3 грушасы һәм 5 слива җимешләре бар иде. Алар барлык грушаны һәм шуның кадәр үк сливаны ашап бетерделәр. Ничә слива калган? Әйдәгез, бу биремне бергәләп эшләп карыйк. Балалар, ничә груш ашадылар? Әйе, бөтен грушын да ашап бетерделәр. Барлыгы ничә грушы иде? Әйе, 3, бик дөрес. Ничә сливаны ашадылар? Шуның кадәр үк. Ничә соң ул? Әйе, 3 сливаны ашадылар. 5 слива бар иде, 3-сен ашадылар. Ничә слива калган? Шулай, 2 слива калган. Әфәрин, балалар. Алдагы биремгә күчик. Әгәр дә песи көн сайын бер тышкан тотса, бер атнага ничә тышкан тотар иде? Безнең бер атнада ничә көн әле, балалар? Әйдәгез, искә төшерик әле. Әйе, бик дөрес, 7 көн. Әйдәгез, бергәләп санап чыгыйк. Дүшәмбе, сишәмбе, чәршәмбе, пәнҗешәмбе, җомга, шимбә, якшәмбе. Димәк, песи көн сайын бер тышкан тота. Бер атнага ничә тышкан тота икән инде? Әйе, нәкъ шулай. Песи бер атнага 7 тышкан тота икән. Дәвам итәбез. Әби оныкларына 6 оек баш бәйләгән. Әбинең барлыгы ничә оныгы бар икән? Уйлап карагыз әле. Әйе, 3 оныгы бар икән, балалар, бик дөрес. Хәзер менә бу рәсемгә игътибар белән карагыз. Монда ничә квадрат һәм ничә өчпочмак бар? Санагыз. Әйдәгез, бергәләп саныйк. Әйе, без монда 2 квадрат күрәбез, кызыл һәм зәңгәр төстә. Өчпочмаклар ничәү? Әйдәгез саныйбыз. 1, 2, 3, 4. Әйе, 4 өчпочмак бар икән. Булдырдыгыз, балалар. Алдагы биремгә күчик. Рәсемгә игътибар итегез әле. Ярның бер ягында чебиләр, икенче ягында үрдәкләр утыра. Кайсылары утраучыкка беренче булып йөзеп чыгарлар икән? Әйе, нәкъ шулай. Үрдәкләр. Чөнки чебиләр йөзә белмиләр. Дәвам итәбез. 3 кеше яңгыр туктаганны 3 сәгать көтеп торган. Бер кеше ничә сәгать көткән? Әйе, 3 сәгать көткән. Әфәрин, балалар, булдырдыгыз. Бүгенге шөгылебез ахырына якынлашты. Киләсе онлайн шөгылебездә очрашканга кадәр сау булыгыз.